Казанда туган тел һәм әдәбият укытучыларының 8-нче Бөтен Россия съезды тәмамланды. 27 июньнән 29 июньгә кадәр Бөтен Россиядән җыелган татар теле укытучылары лекторияларда, осталык дәресләрендә белемнәрне камилләштерү буенча тренингларда катнаштылар. Пленар утырышта төбәк-ара хезмәттәшлек мәсьәләләре турында фикер алыштылар. 60 санының 25% нишәне тәшкил итә? Математика, физика һәм хәтта химия барысы да татар телендә. Конспектлар, практик биремнәр электрон чыганакта, барысы да заманча уңайлы. Шулай итеп, цифрлаштыру мәгариф процессын гадиләштерә. 2022 елда Россия мәгариф министрлыгы тарафыннан белем бирүнең үрнәк программалары сынды. Уку планнарының тәкъдим ителгән айрым вариантларында туган тел һәм әдәбият предметы булмавы борчу тудырды. Мәгариф өлкәсендә туган телебезнең ныклы урынын саклау максатыннан президентыбыз Рөстәм Нургали улы республика җитәкчелеге депутатлар корпусы тарафыннан федераль үзәк беренче чиратта Россия мәгариф министрлыгы белән эшлекле очрашулар узды. Нәтиҗәдә уку планнарында дәресләр санын арттыру зарурлыгы танылды һәм якын арада бу үзгәрешләр гамәлгә керәчәк. Татар телен өйрәнүнең яңа перспектив ысуллары татар теле һәм әдәбияты укытучыларының 8-нче Бөтен Россия съездының төп темасы. Россиянең 22 төбәге мөгаллимнәре фикер алышты. Төп игътибар телне мәктәптә, балалар бакчасында, гаиләдә өйрәтүгә бирелде. Әгәр дә йортта ата-ана, әби, бабай татарча сөйләшмәсә, анда таләп булганса, мәктәптә генә бу әйберне булдыру бик авыр. Но беренче чиратта гаилә. Шуңа күрә бу юнәлешләрдә эшләрбез. Менә бүген күп кенә уңай фикерләр ишеттек. Мультимедиа платформаларын кулланыша кертү, балалар театр клубларына, туган телдәге профильле лагерьларга булышу буенча фикер алыштылар. Эшләүнең бер нәтиҗәсе менә бүген күренеп тора. Җиңел эш түгел. Җиңел була алмый. Мәгәр дә барыбыз да бердәм булып, берләшеп, үзара аңлашып, инде эшләсәк, менә әле карап торабыз, күп нәрсәгә ирешеп тә була. Аны без эшләмәсәк, башка беркем дә эшли алмый. Рәхмәт Рөстәм сезгә, бүтән командаға. Республиканың иң яхшы мөгаллимнәрен Татарстанның ат казанган укытучысы дигән мактаулы исем белән бүләкләделәр. Фарис Мөхәммәтов, Диана Дасаева, Линар Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары.